Шешен жерінде хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан Илнур Насыйбуллин Әлки районы Әфганчылар советы рәисе Рөстәм Шәйхетдинов, Вячеслав Шампиевны кайнар нокталарда булган авылдашлары белән таныштыра. Чулпан авылыннан Әфган һәм Шешен жерендә үз хәрби бурычын үтәгән ир-егетләр 16. Арада Рәис Вәли Әхмәтовка кире туган авылына әйләнеп кайту насыйп булмый. Илнур сыйныфташы турында тәфсилләп, озаклап сөйли ала. Чөнки алар бергә уйнап үсәләр, белем алалар, спорт белән шөгыльләнәләр. Дустының үлеменнән соң Рәиснең исемен мәңгеләштерүне дә Илнур үзенә бурыч итеп куя. Армиягә ул миннән әзрәк иртәрәк китте, бер ярты елга. Аннан соң мин киттем, шул аның Чечняга эләккәнен мин белдем. Әле шунда тоже мин тоже Чечнядайым, шуның белән хатлар язышайык бергә шулай итеп аралашып тора идек, сөйләшеп. Аннан соң Халек бүген миңа хат белән килде, әнием язып җибәргән иде. Вот шуннан итеп Аннан соң бу турнир уздыру мәсьәләсендә булдык, нәрсә кайттым да, мәйтәм үзем иткәч, шул рәис исеменә шундай турнир уздырырга булды. Быелгы турнир нәрсә сырайлы? Быелгы турнирның аерылу мәсьәләсендә дә күп кунакларыбыз килә, авылдашларыбыз кайталар, елдан-ел турнир зурая. Менә бүгенге көндә уже 10 команда катнаша. Рәис Вәли Әхмәтовның якты истәлегенә багышланган волейбол турнирының географиясе елдан-ел киңәя. Быел Самар һәм күрше районнардан да командаларның килүе шуның ачык мисалы. Турнирның ачу тантанасында чыгыш ясаучылар да моны искәртеп үтте. Бу чараның яшьләрне патриотик яктан тәрбияләүдә мөһим булуы ассызыкланды. Тантанада Рәис Вәли Әхмәтовның тормыш юлы яктыртылды. Сугышчы егетнең якты истәлеге 1 минут тынлык белән искә алынды. Әфганнан алып Шешенгә кадәр күрше Әлки районыннан килгән ансамбль Рәис Вәли Әхмәтовның якты истәлегенә искә алу җырын багышлады. Рәис Вәли Әхмәтов киң күңелле, уен көлкене яратучан, аралашучан егет иде. Бүген сугышчы егетне туганнары, авылдашлары шулай искә ала. Яшь буын Рәис Вәли Әхмәтовтан үрнәк алып, аның белән горурланып үсә. Аралашучан иде. Спорт белән дә шөгыльләнә иде. Мусары да күп иде. Эшләүчән дә иде. Бер дә еринеп тормый иде. Бүген эшкә алынса да Акшиттер башкарып чыга иде. Минем әни Рәис абый белән бер мәктәптә, бер класста укыганнар. Әнинең сүзләре буенча, ул бик яхшы укыган, бөтен мероприятиеларда катнашкан. Рәис абыйның батырлыгы бер дә онытылмас, безнең йөрәкләрдә калыр. Турнирда катнашучылар Рәис Вәли Әхмәтовның каберенә барып венок салды. Әнисе Фәния апа янында булып, аның хәлен белеште. 14 ел улын югалту кайгысы белән яши ана. Бер ялгызы эш ул тәрбияләп үстерә. Рәиснең әтисе Солтан абый. Рәис кичкенә чакта фаҗигале төстә вафат була. Бүген улым кайткан кебек булды ди Фәния апа. Янымда йөргән кебек була. Иптәшләр үләнделәр, икешәр балалары. Шура карында ялай. Бик акыллы бала иде. Хатса, әни мин солдатта дип, мине кабертеп ятма, исән сау кайтам дип язды. Хаты сайын шулай язды, кайталмады исән сау. Волейбол буенча турнирда СПК Татнефть командасы җиңү яулады. Икенче урынны Базарлы Матактан килгән команда алса, өченче урынны Чулпан һәм Илюткина авылы командалары бүлеште. Авыл мәктәпләре арасында үткәрелгән хоккей ярышларында Хума урта мәктәбе җиңүче булды. Кизләү урта мәктәбе икенче, ә Чулпанлылар исә өченче урынны яулады. Чынлап спорт бәйрәме булды ул көнне.